18 гасыр ахыры 19 гасыр башы язучысы, дин галиме Тажетдин Ялчыгыл хөрмәтенә Ялчыгыл укулары оештыру матур гадәткә әйләнде. 23 сентябрьдә Имәнлебаштагы чираттагы дини чарада мәртәбәле кунакларны чәк-чәк белән җылы каршы алдылар. Ялчыгылның каберен зират кылып, мәдәният йорты каршында оештырган күргәзмәләр белән таныштылар. Балалар чыгышларын карадылар. Укуда галимнәрнең дә катнашуы дини чараны мәртәбәләде. Дистәдән артык гыйльми хезмәт авторы Тажетдин хәзрәтнең тормыш юлы һәм иҗатына бигрәк таның безнең төбәктәге яшәешенә өйрәнүгә багышланган конференция инде быел 8нче тапкыр үтә. Тажетдин укулары зәйшиңнә түгел, Татарстан күләмендә әһәмиятле чара. Анда Ялчыгылның бүгенге көндә зур әһәмияткә ия гыйльми эшләре, дини хезмәтләре барлана. Хөрмәтле мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламнарын, котлауларын сезләргә ирештерергә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Allah Rabbimiz bereketli mübarek kılsaydı şu saadet bulgan jıyılışımızı, konferensiyamızı. Şu mirasını saklagan için Tажетдин Ялчыгылның hem bizim kileşekke şolay matur ettirip күрсәткән için barımızın da bik rahmetliyim. Bu bik zor iş. Быел уздырылышы Ялчыгыл укулары аеруча истәлекле. Алдагы ел Болгарда ислам дини кабул ителүгә 1100 ел. Yülengisan Халикова, o şuayla karamastan kızıksınıp İslam tarihi bilen şöğüllene başladı. Yülengisan'la o beni arkeologiden okuttu. Ben pede institut bitirdim. Hem kandidatlık disertasyasını yakladı. İslam'ı kabul etti hem onun Tataristan teritoriyasında taralı derecesi. Ne kadar taralgan 10. asırda, 11. 12. asırlarda. Hem bardik bunu işlerge mümkün bulaydı arkeoloji materyalları negizinde. Biz Tatarlar ensiklopediyalı халык, үткәнебез, шәхесләребез, энциклопедиябез булуы белән горурланырлык. Тажетдин Ялчыгылга кагылмаса да, ул безнең гомумән безнең алдыбызда торган максатларга багышланган һәм Тажетдин Ялчыгыл багышлаган максатларына багышланган. Шуңа күрә мин саныйм, бу минем чыгышым бик тә бу конференциянең иштәлегенә, тематикасына туры киләдер дип. Җыенчы мәктәп укучысы Әмирә Гобәйдуллина, Милли китапханәнең фәнни һәм методик эшләр буенча директор урынбасары Ирек Хадиев һәм башкалар чыгышлары укуларга үзенчәлек өстәде. Улуг шәхесебез Ялчыгылның Зәйт төбәгеннән булуы район өчен горурлык. Якташыбыз мирасы табыла тора. Нәсел дәвамчысы Рәзилә Җиһаншина Питердә Сидрәтүл Мөнтәһә китабын тапкан. Якташның Энҗе бөртегенәтен кадерле яткәрләре яшь буыны тәрбияләү, традицион ислам кыйммәтләрен пропагандалауда өлеше зур. Бу республика күләмендә конференция. Галимнәр дә катнашты, хәтта бер мәктәп укучысы да катнашты. Тажетдин Ялчыгылны галимнәр белә нигездә. Гади халык артык белми. Шуңа күрә менә бу шул яктан караганда, фәнне популярлаштыру бит. Залда да кешеләр утыра иде, укытучылар да бар, балалар да бар. Менә шул күзлектән караганда, әлбәттә, моны мин бик югары дәрәҗәдә яхшы үтте. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.